Байбақсамен қайыздарзағыны болманық біз. Қиғыла болманық, жылайырда болманық, тәтешлі болманық. Сәлам. Хау мұхығыз, әйді барайық құң, бақсан білгілі тамамланмаған бет әлі. Менің Грузияда болғым келе. Нендей Грузияти, онда таш арасында неме өсінтей? Несі көрмән? Онда хүрмә, инжир, виноград өсә, ұжмақ еміштері, онда хұрғыздары. Кешер менен сүгілдір алыр уақыт еткен. Әхін, хүрмә хүлейінде алма хүлейін. Выбирай свое, покупай родное. О, тікімалі. Менің сливы соғыс ашағым келе, итқа қосып. Тікімалидің ұстағы сақмақшталы бар ғой? Не может быть? Сақмағыштар гүбәдені башқа неме бешіре білі олар. Нешен білмәхін тей, әйді алып барам. Сақмағыштамы? Тікімалі ме? Әйді? Әйді? Сақмағыштар гектарынан алынған егін бойынсағынадан қадаммаған, бұнда бек шәп бақсасылар да яшай. Шулардың бірі 85 яшьлік Тәскира Ғилбанова апай яштар күннәшірлік етіп бақса өттірі. Әйді кіріп қарап сығайық. Әйді қарайық әлі, танышайық. Мұнда не урманғала бараға түгіл. Юкәһі іргәһінде өсә, туялары іргәһінде өсә үйдің алдындағына. Алмағығыз! Алмағығыз! Темешлеп жүрейігі? Mına onu yani uzun ulenler şeşkeler. Tuyularını koklular. Şunun için mına hazır bularını yılkıp olan da bunda piyonlar oturtan. Motor bulup mına oturttım. Teskir apa, ne için buna öy aldığınızda tuya oturtturgan buldunuz? Yolduna motorluk, mına motorluk gerek. Elekke tuyu oturtmaganda da yolka koyadır. Hazır yolka koyurgala gerek mi? Hazır izin bilarını. Қышқыһын һеҙгә әллә ҡайҙан шыршы китереп торырға кәрәкмәй? Тәскир апай, әлі мынау қойы инде. Настоящий ме? Настоящий түгел. Bu искусственный бабай минем 80 yaşına pazar gitti. Еккен яшігізге? 80 yaşıma. Әхәді оға неме біле кеттігі? Biz onun 80 yaşına fontan pazar gittik yani ona yontuk. Фонтан? Fontan. Ну, кулі қалған да енді. Gülü yasadık. Gül var yendi. Gülünü küpten yasaganıyık. 80 yaşka. Şöyle siz bir-birinizге бүлектер яхай мақсағызды мотор айта хағырынды. Mine baba yurt yıl kadır gitti. 56 yıl yaşayanıyık babay bilen. Aynen evet. Üzerinde eğleni Mine verirler. güzetler. Bokaları da var. Aha. Mine bolaları. Terem mi? Tugul bu ne? Kasim sok tegermeçin. Bozup oturttuk da astın zalivay gittik. Ай. Астында пленка қойдығында. Tugul simit bile zalivay gittik. Бұл бақсаның алдығына бетінде. Ya. Яқтала матурлықтар бардыр бет. Var. Әйда көре тәгізім әлі. Әйдә, күрәтігіз әлі. Әйда. Нендей емес сәскелер юк бит мында. Сәлләш сәскелер, қыңғырау сәске, ақ сәскелер, лилиялар. Мұнда несе түр сәске өте оң? İliki 100 türlü çeşke sonuydur. Yüz. Nişe türlü iken sonaganım yok. Koyda matır çeşke var. Alıp koytan da Türk'ten. Қойһы көннәрдә һеҙ шулай сәскәне утыртаң һәйбәт үтә ул. Otna da жиді күн. Әйе. Şul жиді күннің үшісі хотын қыз күні. Среда, пятница, суббота хотын қыз күні. Мен шуларны гына сояп утыртам. Әни яшын ҡатын-ҡыҙ көне. Ve irler üşümey. Бына бит. Тағыла Ben mine üstüge şeşkelerini min uturtam. Oyga korap. нисек? Oy tuğaş 14'üne şaklı üstüge üse tırganlarını. Üstten uraja bire tırganlarını. 14'ünden soň tüben toba tuşa başlasa. Ay kelmegende, Kelmegende. Zirosundan uraja birgenlerine. Тамырадыҡларҙы. Tomrazıklarına. Sügүлдер, кишер, картоф, Bütünüsünde. редиска һымаҡ Varsın нәмәләр. şundaylarına. Өй алдында ла, туп сала ла, хатта сәскәләр генә бит инде, матур гына әйтеп. Мына ташлар менән биҙәп ҡуйғандар, тротуар яһап, бордюр яһағандар. Мұна бет туғандарына қалай тұра? Тәскир апайдың. Бұл Буса матур итеп тиреп күреп ҡуйғанһығыҙ, ә? туғанды туған. Мұна өте де понимаю. Бұл теге конкурста ең алдыңғы туғандардың бірі болар енді ол. Оригинал, яшелсә. Әлі немешті шулай бәйлеп тұр хағын мәлі. Ya yemine. Нисек яһарға, үрергә ошоны бергәлә күрәтегеҙ әле. Mine. Mına jipni olasın. Mına ondan ezrak kiseriz. Ең артқан деді қоябыз. Аха. Әйе. İn ostadan indi de yaray var. Та. Араһынан үткәрәбеҙ. Икенсе бау яғынан үткәрәбеҙ.
Шуннан мына турып тора, икенчеһен Олылы куябыз. мынһынан да үткәрәбез, мынһынан да үткәрәбез. Сез үлгән һымак була бит. Менә шулай итәбез инде. Тагыла тарттырып та куйырга кирәк. Ныгырак торсын өчен. Ныгырак торсын өченгә. Үлегедің оған көк белдәгід. Қайда мен де үріп қарайым әлі? Давай. Ошылай деп пәрнесек кішіне. Ошылай деп Менә тоқта. былай итеп куясың мынаусына. Айы. Менә шу Ай. мәртәбә, 2 мәртәбә чыгарасың да. Батта. Яттайна, мен үлгенмеде қалды бұл энерге. Тагы бер дә әйдә эшләп кара. Үлегеді ішінен де қойды. Қана мен ішіп қарайым. Мынаусына куябыз хәзер Ай. мынада. Так, әлі ұшында қойдық. Дәскер апа, менә ошулай итеп хаклаудың берәй төрле сире бармы? Ниян ошай итеп хакларга кирәк? Суганны менә моннан кисәргә ярамый. Шири. Инфекцияләгә сири. Оны без киптерәбез менә шушылай сабагы белән. Кыягы белән. Мунча түбәсендә киптерәбез. Әйе. Оннарысын менә шушылай үрәбез. Бозга төшерәбез дә инде үрлектә дә илеп куябыз Менә шулай илеп куяһыгы дип. Тәскер апай, қайда бар һәм да шайды мен эшләтәләр. Мен файдаланып қалдылар. Сіз де менің қолымдың хезмәтеннән файдаланып қалдығыз. Рахмәт. Картуф! Быйыл оңыш шушымы? Шулай оңышлы. Оңыш быйыл. Бу көйөргәделәрдекенән бер дә кем түгел. Кара әле алардыкыла шулай. Ярты килодан күп. Қайда? Үсеп параға нисек булыр икәнне? Бай бакса өйдән битәне алып бирә бит әмәне. Әйдә халык үсеп карайга ди. Иде? Ушында үсәбез. Бурынгы безмәндәме? Борынгы бизмен. Бу бик Бурынгы үсеп буламы икән? Хәзер. Бу үсеп буламы икән ул? Аха. Хәзер карайгында әйләндереп күзгәрмән күрәм мен. Так. 600 грамм. Мына бит. Тәскир апа үстергән. Ошы бер картоф мен минем күк 3 кешене токландырырга була. Һине хымак ябык кешене генә туйдырмаһак. Көт, уңыш жиы усыргына түгел. Ана шул йылган яшел сәймештәрдән кышкыһын ашарга төрле тәмле ризыктар әзерләүдә. Менә әле бит Сакмагыш районында, Сакмагыш авылында Ләйлә Билаловаларда. Нимә әзерләйбез, Ләйлә ханым? Менә нияз без сезнең белән бит инде урамда иң беренче бакчадан слива җыеп куйдык, әйбәт. Ул сливаны нигә җыйганбыздыр дип уйлыйсыз? Белмәйм. Варенье ясарга дип уйлыйсыздыр, әләйме? Шулай түгелгән. Менә без бүген аңардан әйбәт. Варенье түгел, соус ясаячакбыз. Ул соус безнең иткә, балыкка, шундый әйберләр белән ашарга булачак. Бик тәмле килеп чыгарга тиеш. Сливадан тыш тагы нидер кирәк? Сливадан тыш безгә помидор кирәк булачак. Шуннан соң ошы борыш безгә кирәк. 2 штук менә алар зур. Кирәк куры имбир, кориандр, туз, шәкәр кумы һәм дә сарымсак. Гали яныптары харымхак. Сливаны жуабыз. Менә шундый иләк савытта әз генә су сарыга торсын. Без үзебез сезнең белән помидор турый торабыз. Помидорны турар өчен иң беренче без аны эссе су белән баланшировать итеп 1-3 минут тотабыз. Кайнар һуга манып алгас, уның кабыгы бик җиңел сыга аскынып. Әйе, бик җиңел шыга. Менә сезгә пычак. Утны кабызабыз да газны, шунда моны куябыз пешерергә. Әз генә чимешке май салып җибәрәбез. Шунда хәзер шу помидорны салабыз да ул пешә безнең. Без ул арада сезнең белән сливаны төшләрен алып алабыз. 10-15 минут кайнатабыз. Менә шунса помидорга күпме кирәк слива? 2 кило ярым тирәсе безгә слива кирәк. Хәзер Тегендә күпме безнең помидор? тегендә безнең 600 грамм, 700 грамм ие. Сливаның төшен алып салабыз. Бұл сливаларды помидорның янына қонаққа җибәрәбез инде. Әйе, кунакка җибәрәбез алар белән. Бергә кушабыз. Әйдәгез әле. Менә хәзер шушы безнең 20 минут тирәсендә талгын гына утта пешә. Помидор белән
Слива бик достыгына булып шунда гөберләп утырган сакта без нимә эшләйбез? Без сезнең белән хәзер менә сарымсакны ваклыйбыз и ачы борышны. 2 кило ярым, 2 кило сливага 1 стакан сарымсак салабыз. Күңелеңдә йомшак, күзеңдә йомшак, яшың чыгарга гына тора. Күңелем йомшак түгел, хәзер сак каты. Хәзер Ачы борышны үткәрәбез, ваклыйбыз. Әйдәгез. Безнең слива белән помидорның катнашмасы хәзер пеште. Без аны пюрировать итәбез. нәрсәле? Пюре ясыйбыз без шушыңардан хәзер. Хәзер әзерләнгән әйберләребезне салабыз. Иң беренче без туз салабыз, әйбет. 2 кашык туз. Монсы да 2 кашык. Куры имбир, Шәкәр. шәкәр, ярты стакан менә. Ярты стакан. Әйе. 1-5 минут үткәч без салырбыз моңа борыш белән сарымсакны. Тәмлектер бүлдән яшьтәр ага. Көчле генә булмакса. Бул соусы. 10 минут үтте. Менә хәзер без ачы борышны салабыз. Менә göre мәшәкате бар икән. Эшләгәндә мәшәкате булса да, ашаганда бик рәхәт бит. Бүтән ингредиентлар да безнең монда кереп беттеләр. Тагы кайнасын. 1-10 минут әйме? Без шулары да сезнең белән банкаларны стерилизовать итеп алабыз. Ой, Менә крышкаларын су куйдым мен, кайнап чыкты. Аларны шушылай куябыз. Һәм менә безнең банкаларыбыз, шул банкаларны без стерилизовать итәбез. Бу бәләкәй банкалар, шуңа күрә без аны шушындай форма белән стерилизациясын эшлибез. бик ябай гына әйтәм инде. Бик ябай гына иттереп. Катмарлаштырмай. Әллә күпме сакланырга җитә ул 2-3 елга. Ай, хакландыр микән ул? Ай, бик тәмле бу халык хакламай бит ул. Онсы да булу. Тәмле карайга әле. Әйдәгез әле тәмләп карыйк, ничек килеп чыкты икән безнең эшебез. Без бүген Ләйлә Билалова белән Стиванан әсир татлы соус әзерләнек. Әгәр дә һезнең дә шундай төрле рецептларыгыз булса, сакырыгыз, без һезгә дә барырбыз. Оригинал уңыш номинацияһына дәгъва итүсе Сакмагыш авылынан Лүзә Гаделиян кызы Гырфанова. Бакса җирегез нисә сотой? Безнең бакча 16-17 сотый. Нәмәләр үстерәһегез шунда? Балан, кара миләш, яшел крыжовник, кызыл крыжовник, кара кырлыган. Быякта инде алмагачлар, груша, виноград, кызыл, ак карагат, кара иләге, әйе. Шундай зур уңыш алыр өчен тагыла һезнең ниндәйдер серләрегез бардыр бит. Берәр нимә белән ашлайһыгызмы? Ашламада кулланабыз, әйе, ашлама кулланам. Ниндәй? Органический да бар, Химик. химик та әзер, әйе, калий, натрийлар, олар кирәк бит инде җиргә. Аларны да кулланабыз. Һез әле тузламаларда эшләгәнһегез, яшелсә имешләрдән, помидор кыярдан, компотларда эшләгәнһегез. Менә бунда ниндәй үләннәр бар һәм һез уларны лабаксала үстерәһегезме? Тормыш иптәшем яшь чагында әйткән иде. Лүзә картайырбыз бит. Урманнарга может йөрелмәбез дә, авырып китәрбез диде. Җир күп, файдалы үләннәрне үзебезнең ихатада үстерәйек әле диде. Менә бу мәтрүшкә, Мәтрүшкә, харт мәтрүшкә, сары мәтрүшкә, күк мәтрүшкә. мята, мелиса үләннәре, Менә буны әрем. әрем, әйе, Бик файдалы. Нәй, әйе, барысы да үзебездә. Шиповник, әйе, әлмирон, балан, кара миләш. балан, кара миләш, алар барысы да Хәзер урманга йөрисез. урманга йөрисек инде. Һезнең үдегезнең баксагында. Бик дөрес
эшләгән иптәшем. Лүзә ханым, бына монда берничә календар ята. Һез ысынлап та ошо ай календарына карап эшләйһегезме баксагызда? Әйе, Туры киләме? туры килә. Бына монда бүкләнгән урындары бар. Әйе. Андагы кәңәшләрдән һез файдалангансыз. Шулдагы киңәшләрне файдаланам. Сакмагыштан Лүзә Гаделиян кызы Гыйрфанованың үстергән уңыштары һезгә охшаһа, уның өчен иң оригинал уңыш дигән номинацияла тавыш бирегез. Haydi kızım Mege. Qana edemin yer Ömege. Ömege. Ölümde işlerge yağtamşıl xatar. Ay. Ya halmığır. İsemlisiz. Бұл хатын қабақты өзіңіз өстердіңіз осында. Üzüm üstürem, üzümüz indi ike üstüremiz. Vallahi şükür. Ninde sortlar? Bunisi apelsinovый, Мына яшелі. yeşili грушевый, Өзі ғұршыға ұқсап тұра. bunları медовый деп atalayında. Oo. Bunları limonный. Mına limon dedi. Mına nastoящий limon. Limonный. Ғұршыға ұқсап тұра. Limonu sıkmay. Мына ғырла қабақ. Bunisi de kabak. Монысы бик темне, жарый тите бошарга да темне. Оның ұрлығы мына бір бошта гына. Бында виш иткене. Limonu baklajanlı sort deyirdim. Баклажан. İң dur kabağız ninde indi? İң duru. Bıyıl kabak indi yılda gibi zor üselmedi. Çünkü yağmurlar köp yağdı. Yaz günü soğuk buldu. İki ret, üç ret oturtırga turu kildi. No, şulay da 25-28 kiloga жеткеннәре булды. 25-28 Әйе. Min yaratkan sıfırlar. Мына элекке yıllardan ise bulan. Мына мен Hede şahsi ödegeden rekordu Guinness'ka qaragan. 15-нче елны хәтеремдә мин кабакны бакчаның ортыннан күтәреп алып киләлмәдем, тәгәрәтеп алып килдем менә шулай иттереп. Машинаның ишегенә сыя алмадым. 50 кило, 45 кило булгандыр. Кайдырлыктайны мына. Мына ул почти минем моның биеклеге шулай булды ул. Біреу генә түгел инде алар бұл. Әйе. Бұл иң зуры. Олар университетine girdiğinde. Уға турақла біренме Оны бешін. біз алып барып, неде базарда саттық. Бүтін авылда хайларға етірейін әйбет. Җитер иде. Тара китті нене күргәч, кабакны күргәч. Onu nisi kattı kimge gerek bul ol? Басып торам, бер сеңелкәш килде дә яхшы машина белә. Кабагызны сатасызмы? Мин әйтәм, сатырга алып килдем инде, сатабыз димен. Шуннан соң күп ничә кило була икән ди. Мин әйтәм, килосын әйтә алмыйм. Ну, мин күтәрә алмадым, тәгәрәтеп кенә йөрттем димен. Миңа 1000 сум акча чыгарды да бирде бер кабакка. Бер ярты сәгать артык булдымы, юкмы, бу машина кабат килеп туктады. Танадым бит мин. Мин әйтәм, кабакны кире китерде инде, мин әйтәм, акчаны кире алып китәде. Бу сеңелкәш төште дә, абый ди, сезнең тагын шундыйрак кабагыгыз бармы ди. Мин әйтәм, бар да бит. Звонит иттем дә ди, энекәшемә ди, мактанып ди, шундый кабак алдым. Миңә дә ал шундыйны дип әйтте ди. Шуннан соң икенчесен дә алып китте инде. Анасы шул 600 дә күп булды мен күпмелек. Шулай иттереп мин 2 кабактан 1000 ярым. 1000 yarım, 2 kabaktan. 2 Min кабактан. yaratkan sıfırım. 1000 yarım. Оға өстіріп кірелі сіріп байырға бұла бит ауыл жерінде яшайын кішілерге әйбет. Бу сеңелкәштән сорадым. Мин әйтәм, бу кадәр зур кабак нәрсәгә эшләтәсез Вот, инде вот, мин вот, әйтәм. вот, вот, вот. Ана бит мин әйтәм хәзер киссәгез, нитсәгез. Ул бузыла башлый димен. Aşağı ötüp may. Аша бит булмай. Тура пәуіт қысқа халып қойып қышпен ашарға. Эй, кышбыйна. Haymakka mümkün değil. Шуннан соң инде хәзер мин абый аны балаларга уйнарга алып кайтып барам ди. Мин әйтәм, ничек инде? Менә ди ул кабак шуның биеклек бит инде. Шуннан ди ишек тишеп ясыйлар ди, тәрәзәләр куялар ди, шуннан кирип чыгып уйнап йөриләр минем балаларым Мына ди. замана балалары, тике машинала йөргән кешеләрнең балалары ла ризык менә уйлайлар. Әбит ул нинтекле файдалы Җимеш. җимеш. Niye kalha? Bu tigi barıteli burungu akiyat. Zooloski. Bunlar zooloskula bağlanlar. Bu zooloski için algan kabak mı sıkkan? Замана золышкылар. Zamana zooloskulalar için. Күптәр ошо кабакты сәсүдән, үстерүдән бер нәмәһенә юк дип уйлай бит инде. Бәрәңге сәскән сакта шунда орлыгын төртәһен дә үзеннән үзе үсеп ята, аңа бер нинди тәрбияле, бер нәмәле кирәкмәй дип уйлайлар. Барбыр да ошолай зур, матур кабактарды үстерүдән үзенең бер серләре бардыр ул. Бар. 15-20 сантиметр җирне йомшартам, әйбәт иттереп, шуннан янган терис белә бутыйм мин аны. Бер 5 литр, 6 литр су сибәм. Бер бидрә һау бибә. Бер бидрә инде, әйе. Мин бу көнне кабакны утыртмыйм.
Икенче көнне без 2 метр расстояниега орасы. Bir qabaq bilan ikisi qabaq. Әйе. Яш утыртсаң кобак Үсмәй. үсмей. Вок Нинде була. тәрәнлек? Куе була, куе 6-7 сантиметр тирәнлектә утыртабыз. 6-7 сантиметр. 6-7 сантиметр. Чөнки тирән утыртсаң, ул чыкмыйча тора. Әйе. Тышыттырабыз. Шуны утырт. Утыртырга тоже ярамый. Әйе, аннан слабы була. Шыкты икән, Борын утыртырга. төртә булды. Әйе. Бер төптән урожай булырга может 7 штук, 7 штук. 7-8 штук. Кайсында 5 штук. Һәр Зуррак берсендә булса. шулай зур була. Һәр берсе дә, әйе. Әле Башын- китә бара бәләкәс. Нык ерак китә башласа, мин аның башын Тукта мин һорайм, туктатам, туктатам. Мин һорайм дигәнем. Һәттәге симтеге башын симтеп барагыз инде. Әйе, чөнки ул хәзер китә дә чәчкә ата да, менә аның кебек кенә була Шуны чәчкә һорайм ата да. дигәнем. Шуның өчен кыскартасың аны. Әйе. Шул утыртканда каргалар карап торады. Истә килеп сыквады. Һезенче көнендә хаклайгыз. Андый хәлләрдә була бездә дә. Так. Кайсы вакытта 2-3 мәртәбә утыртырга туры килә. Үстенә юып куямыз, топ не. Карган. Ә менә Корга. һезенче касан утыртам шундай карага онткамын. Ул марттамы ул. Юк, картуф белән бергә Апрельдәме? утыртагызмы? Бәрәңгә утыртабыз да, кобак утыртабыз. Әйе. Соклар өчен Ничек хакларга? менә бу ниен Ошо койрыгын калдырырга. Койрыгын калдырырга кирәк, имгәтергә түгел. Койрыгы булмаса, ул тиз чирый. Бер җирдә шыелган ниткән булмасын. Коры урынга куярга кирәк, токта өстенә, берәмнәп кенә, берсен тидерергә Баргамы? түгел. Җылы урынга куябыз. Халкынды яратмый. Салкынны юк, салкын кирәкми. Салкынга тиз биришә ул. Күпмегә хәтлем хакларга була. Аның яңа елга кадәр генә тотарга кирәк. Адактан кибә бит ул бит. Кибә башлый исе. Эшендәге ниләре, җимнәре тибә, кайсы чирый башлый. Тәмле икенче инде. Үзгәрә. Әгәр дә азак сакларга уйласагыз, турап шулай телемнәргә турап, морозильникка куеп туңдырырга кирәк. Нәмәләр бишерәһегез һәм менә уның файдаһы нәмәлә? Ир кешеләргә файдасы күбрәк. Так. Ир кешегә тоткасын аның мин 2 ел эчтем аның. Менә кипкәч мин аны пычак беләме, нәрсә белә булса да нык воклыйм. Шәй завар иткән кебек шуны салып куям да завар иттем. Ул бер 5-6 сәгать тора инде. Холодильникка куям, москарак инде, нык суынмасын, сүзеп. Үткәндә дә ана шул бер стаканны эчеп бетерәм инде. Шуны бер 10 көн эчәргә. Ирләргә Так. файдасы күп. Значит, ул ирдәр ризыгы булып сыга инде улай булса. Әйе. Улай мен баксалагы нидәрне алмагачларны кыркып ташлайм. Йөрәкләрне тапайм. Табакка үстерәбез. Орлыгы мына киптерәбез дә, кыш көне телевизор караганда шимишкә ошаган кебек ширтеп утырабыз. Семишкәгә Балаларга да бирәбез. Әй, файдалы. Ул Балалар ошо ярата. кобакның үзенең дә файдасы бик күп. Чөнки ул аш казаннарына, кан тамырларына нык файдалы. Ишекләргә. Без инде төрлечә пешерәбез аны. Простой гына менә бәрәңге кәбестә бергә салабыз да турап кына шуны пешерәбез. Ашап корырга кирәктер менә Фәрзән апагыз әзерләгән Хәзерме? кобактан хәзер үк кирип Бедерза. авыз итәргә булна. Ой, бик шәп була. Ашарга без һәр вакыт алдан йөгерәбез. Эшләргә Әйдәгез рәхим итегез. Сама нейди кабактын ичмәктә тәмен белмәй. Әй. Әйдә карайык. Әйдә. Шишмә районының Шишмә авылынан Фәрзәнә Шәкүрова апай кабактан ризыклар яһап та куйган инде. Уңган хужабикәләр, билмән дә, мантый да бешерә белә инде ул. Ә шулай да һезнең камырның сирре нисегрәк икән? Көмірнің сірі шул инде бір генә йомырка ваттым мына мин бу неге. Йомыртка Бір йомырка ваттым. һәм һауга басагыз. Су да ярый, шурпа да ярый. Мин шурпага салдым. Шурпа тәмнерәк була инде. Шулай инде? Әйе. Шуна эшлеген нисек? Эшлегендә бит инде монда хәзер кобак тюркадан үткәрдем. Бер генә баш суган ваккына итеп турадым. И 1-2 бәрәңгене тоже турап салдым. Әйе. И бурыч салдым, тас салдым. Листларга ясап куйгач, мына униннән тишекләреннән мой салдым. Ак май салдым. Ак май халагыз да менә шундай матур тәмле ризык килеп сыккан. Нәмәкәй ул менә бу ниндәй? Бу кобак, менә кобак ул. Ошо кабак. Шушы кобак менә. Бу кобакны менә шулай кисәбез хәзер. Her kim üstemese sala, ona koysa kişi даже tuz solmaydı. Hazır bir tuzsuz oşuylar. Güzebege indi üzerine kütmerek gerek. Mana şu şulay solam indi minanı mana. Mayonez saldık deyip. Mayonez saldık.
Духовканы кыздырам, духовкага куям. 1-20 минут жауып, крышкасын жауып тутам, пішірем. Шуша кабак, шуша. Тәмләп карайык ма? Тәмләп карагыз. Мына бит картоп баксасында үскән ябай гына кабак, мына ябай гына кабак. Ниндәй тәмле ризык килеп чыккан. Рәхмәт сезгә Фәрзәнә ханым. Үзегезгә дә рәхмәт. Менә бүтәннәр дә һеҙҙең өлгөгә эйәреп пешереп караһыннар әле. Әйе. Көпле günü Грузияга бермәне. Хөрмәне үзебезнең баксаларына утыртырга булдым әле. Ниндәй хөрмәт, ниндәй Грузия ти. Был хөрмәт түгел дә баһа алмагас, бурай алмагасы. Дөрес утыр. Төбенә 4-5 тутыккан кадак калырга онытма. Үзеңде бел кичердән дурма. Яй буе хөвиттем, билбүктем. Киттең ти, яй буена ямгыр яуды. Әлдә үскән әле. Кишерде нисек хакларга беләһегезме? Бына ошындай полиэтилен токсайларга халабыз. Мөгәрәпкә төшерәбез. Авыды ошулай асык кала. Кишер типмәй дә, бутылмай да. Ундай гына акылды баксасларда белә. Белһәләр өйрәтһендәр, без өйрәнербез, барырбыз, башкаларга күрһәтербез. Иң мөһиме баксабыз бай, Үдебез хал булайык. Аулайык.